Менә Айдарга да шушы яза килеп җитте. Менә әле күптән түгенә булды ул. Хәзер менә түзеп кенә тор инде. Мин Айдарны бик күптәннән беләм. Аның белән беренче мәртәбә радиокомитетта очраштык без. Менә бу Айдар була инде, Фәйзә Рахманов була инде диделәр. Мин аны белмидем әлбәттә. Бик ялчан, ишәммәсе Илһам дип, якында килергә куркып тордыр. Шуннан соң менә хәзер генә уйлый башладым. Нишләп шул кадәр тинак булды микән бу дип, Ул булай икән аның сире. Талантлы кешеләр һәр вакытта да тинак булалар. Талантсыз кешеләр бит әнә күзеңә керәм дип торалар. Шулай бит, беләсең инде. Аннан соң аның икенче бер ягын сезгә мәгълүмат әлбәттә. Билгеле инде ул. Аны әйттең ни, әйтмәдең ни. Аның менә эзләнүчән булуын әйтеп киләсем килә. Эзләнүчән. Әгәр дә аңа бер тема кирәк икән, аны кирәк тапкан икән, әгәр дә ул эзләп шуңа җавап тапмаса, ул көйгә сала үзе композитор буларак көйгә сала. Менә аның шул эзләнүчәнлеге. Әле ни үзебезнең фольклорны, музыкаль фольклорны ул бик эзләп табып, халыкка җиткерүдә аның өлеше бик зур. Менә аның тагын моңа эшләп шунда әйтәсе килә. Бар фольклор җырчылар, музыкаль фольклор җырчылар. Алар каядыр баралар да, язып алганда, бер анда карчыкмы, картманда җырлап күрсәтә аларга. Аның әле тыны да җитмәскә мөмкин, аны төп-төгәл генә әйтеп тә бирә алмаска мөмкин. Шуны алар ничек булырга тиешлеген аңламыйлар. Әллә инде ноталарга яза алмый торган, аңлашылмаган бер билгеләр белән сызыклап шунда куялар, аны беркем дә аңламый. Менә аның Айдарның шул музыкаль фольклорда шул ничек булырга тиешлеген белә. Аның күңеле сизә, ничек булырга тиешлеген. Ул һәркемдә музыка белгечле түгел, һәркемдә теге авылдан авылга, шәһәрдән шәһәргә йөреп көйләр өйрәнмәгән. Ләкин аның инде içinde булырга тиеш ул içinde булса, инде тышына да чыгара белә. Шулай итеп, шуны да искә төшерим әле. Александр Ключеров, ул үзе милләте белән урыс халкыннан иде. Шул да ниләр фольклор җыйды, музыкаль фольклор. Һәм анда менә шул аның шушы җителмәгән җирләрне ничек булырга тиешлеген ул беләдер, сизәдер аны.